Зейшик агрофирмасы кырларында махсус техника арпа шеше. 119 гектарлы басуда Амазон шешу комплексы эшли. Туфракта дымбар чагында тиз арада башкарып чыгуу өчен биредә мөмкинлекләр җитәрлек. Бу культура безнең агрофирмада 3600 гектар күләмендә каралган. Шешу башкарылачак 3 DMC комплексы белән двухсменный режимда. Bütün агрегатлар, механизаторлар белән тупланган. Шешу орлыклар барысы да кайтарылган, әзер. Бүгенге көндә без 119 гектарлы басуда башладык шешүне. Монда Камашевский сортлы арпа шешеләчәк. Күп уңышлы, көн шартлары бик матур, җир әзер. Хуҗалыкта арпа барлыгы 3600 гектар мәйданда утыртылачак. Бөртеклеләрне шешүгә 20 апрельдә керештеләр. Аграрийлар алдында шешүне технологик таләпләргә туры китереп, вакытында сыйфатлы итеп башкару бурычы тора. Бу эштә 2020 елның кыр батыры булган Михаил Ермолаевка тиңнәр юк. Механизатор 9 сезоннан шешү эшендә катнаша. В этом году у меня 9-я посевная. На данном поле сеем ячмень. По завершению посевной переходим на кормозаготовку. Шешу эшләре белән бергә тырмалау, орлыкка горчица утырту да алып барыла. Авыл хезмәтчәннәре шулай ук терлек азыгы әзерләү өчен техниканы хәстәрли. Кыр эшләрен уңышлы тәмамлагач, традиция буенча авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре район Сабантуенда хөрмәтләнәчәк. Безнең механизаторлар язгы кешеләренә бик кызыксындыру чаралар белән таныштылар. Чөнки елдагыча инде Сабантуйда безнең 200-250 кеше сәхнәгә чыгарылачак. Аларга ким дигәндә 4-5 мең сум премия бирәчәк. Шулай ук кыр батырына безнең биреләчәк автомобиль, Лада гранты. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.